Мен нәрсе әйтәсем килә. Безнең әзрәк проблемалар да бар. Менә нинди минем менә шәһәрләрдә йөрим, районнарда, Татарстанда, менә күп җирдә аксакал оешмалары юк вообще менә. Гел юк. Язучылар оешмалары тоже юк инде менә. Менә шуны тоже как-то безгә кирәк. Күршеләр шәһәргә кайда торабыз, нитәбез инде менә безнең минемчә инде менә мин Нижнекамскига булам. Безнең бик яхшы анда аксакаллар да җыела, анда менә язучылар ничек җыела, шундый менә показательный конгресс Нижнекамскида дисәм була, наверное, да менә даже менә алсаң менә Екатеринбург, Челябинск, Магнитогорск, Оренбургда кайда күп татарлар була, без шунда барабыз да барабыз инде. Но мин инде үзем язучы булмасам да, менә без оештырдык 3 еллык китап үз җиремдә, үз телемдә. Аны беләсез инде менә. Менә мин сезгә аны да тапшырырмын, сез инде беләшерсез тогда да менә. Уникальный китап, менә вот Фандас Сафиуллин и Роберт Минуллин соңгы әйберләрне шул китапта язган икән, шулай булды. Вот шул китап. Аннан соң, значит, менә безнең бик зур рәхмәт Хатып абыйга, Индус Тагировка бик зур рәхмәт, безгә килеп Мәскәүгә алар яшьләргә чыгыш ясадылар. Менә безгә шундый яшьләргә чыгыш ясап, уртак фикер шулар белән сөйләшеп, ул Мәскәүдә бик кирәк ул менә. Шуңа инде менә сез Мәскәүдә булсагыз, нитсәгез, менә без җыелабыз инде Мәскәүдә, без менә елга 100 чара үткәрәбез. Без 80, 90, 100, 120 кеше җыеп инде. Безнең инде күбрәк акцент яшьләргә, но барбер безнең тоже аксакаллар бар. Безнең, значит, без аларны гел җыябыз. Менә безнең аксакал булды, например, Ахтамзян, безнең Нижнекамский районнан да, менә сез беләсез, академик. Безнең менә булды бер вакыт Йолдуз Хәлиуллин, ул әле хәзердә исән, менә хәзер безнең Агрыздан, безнең хәзер председатель аксакал тоже 89 яшь. Безнең, значит, Мунавир Закиевич Башкириядан академик, менә шуларны без барсында җыябыз, менә килсәгез инде, килегез безгә, без сезне каршы алып, шул яшьләр белән шундый очрашу булса бик яхшы булыр инде. Ну менә монда тагын әле без аксакаллар дигәч инде менә бу китаплар кемдер завод төзи, кемдер стройкада эшләй, кемдер бакча төзи, кемдер китап чыгара да, менә ул китап барбер ул бит мәңгелек кала, фикерләр, ниләр, китап кала ул. Менә гәҗит ничектер ул тарала, журналда китап кала. Шуңар ул менә бик кирәкле нәрсә булыр, сез китаплар белән татар мәктәпләргә барып, татар студентлар белән очрашып, менә ул психология шундый, менә яшьләр җыела, менә алар күзгә карайлар, кешегә ул китапны язган кешегә. Ул ниндидер кызыксына башлайлар алар, сорау башлайлар, укый башлайлар бит. Шулай, шуңар менә күбрәк шундый фикер, менә ул китаплар белән, яшьләр белән очрашып, шул китапны презентация ясап, менә шундый нәрсә эш булса инде, ул сездә тәк бар инде, да, но менә күбрәк кирәк, наверное, минемчә инде. Вот шундый чыгыш ясарга яшьләргә. Менә хәзер киләсе ифтар башлана инде, да. Менә безнең күп яшьләр нәрсә ул ифтар? Күбесенең башында теге пост, не кушать, тегесе монсы дип, менә ул нинди фикер белән ул ифтарга әзерләнергә тиеш, нинди фикер ишеннән, нинди хисләре, нинди уйлары, нәрсә турында уйларга ул тиеш, менә соңгы атнан, например, менә ничек ул ифтарны каршы алырга тиеш. Менә шундый фикерләр күп яшьләрнең юк башында, да, шулай әйтәбез инде. Ну, как-то менә ифтар вакытында тәртип тоталар инде, аннан соң үзенчә, менә шуңар тоже, менә без, конечно, шул ифтарга яшьләргә күбрәк шундый эш алып барсак, сөйләп, менә инде нәрсә ул ничек дип, шул да бик яхшы булыр инде да. Ярар тогда менә ифтарларның дугалар Алла Тәгалә кабул итсен, сезгә яхшы сәламәтлек барыгызга да. Тагын безгә китаплар кирәк, чыгарыгыз, укырбыз. Китаплар ул бер татар милләтнең бер шундый татар милләтгә китап яза, безнең шул канга сеңгән нәрсәдер инде ул. Шулай итеп менә калабыз, сездән тагын өмет итеп яхшы китаплар чыгаруны.